Татарстан Республикасы президенті Рөстәм Нурғалиұлы Миңнехановның татар хатын-кызлары 2-нче Бөтендөнья съездында катнашучыларны сәламләве. Хөрмәтле ханымнарыбыз һәм туташларыбыз, мөхтәрәм кунаклар. Татарстан башкаласы гүзәл Казаныбызда татар хатын-кызларны 2-нче Бөтендөнья съездында катлаучы халкыбызның асыл затларын чын күңелдән сәламлыйм. Бу улуу форум Татарстан Республикасы үзенең 100 еллыгын зурлап бәйрәм итәргә әзерләнгән вакытта уза. Бер гасырлап тарихи чор татар хатын-кызлары өчен аеруча зур мөмкинлекләр ачты. Бүген сез икътисад һәм социаль сфераларның төрле тармакларында фидакар хезмәт куясыз, зур нәтиҗәләргә ирешәсез. Хатын-кызларыбызның роле гаилә учагын саклауда, балалар тәрбияләүдә, җәмгыятебездәге рухи, әхлакый эшчәнлектә аеруча зур. Кадерле ханымнар һәм туташлар, сезнең барыгызга да нык сәламәтлек, иҗади уңышлар, гаилә иминлеге, якыннарыгызның игелекләрен, кадер-хөрмәтен тоеп яшәргә насыйп булсын. Рөстәм Нурғалиұлы Миңнеханов. Беләсезме, әле без бу съездга әзерләнгән вакытта безнең инде үзебезнең планнар 2018 елның ноябрендә кабул итсә дә, без ныклап, дулкынланып 19 елны хактанда көттек, чөнки бу безнең иң якын дусларыбыз, Башкорт халкының Башкортстанның 100 еллыгы һәм кичә biz 2 көн буенча анда Татар Республикасы көннәре үткәреп, шундый зур очрашулар үткәреп, безнең җитәкчеләребез Радиф Фаридович һәм Рөстәм Нурғалиевич, безнең делегация 500 кешелек иде, 2 көн буенча хактан да шундый тарихи кирәк очрашулар, аңлашулар уртага куеп сөйләшү сүзләр булды. Хактан да бүген шуннан кайткан кешеләрнең күпләренең әле йоклау диютүндә түгел, менә шушы фикер корып, нәтиҗә ясап, рухланып, менә хактан да бу трибунага чыкканда зур горурлык белән чыктым, чөнки без бу очрашуны ныклап көттек. Мен аны нигә съездда дип әйтәм, чөнки беренчедән Кадер Рәисов да әйтте, иң зур делегация Башкортстаннан дип, икенчедән без һәр вакытта да 2 якын республика, бер халык дип яшәдек һәм бийек бер шагыйрь әйткәндәй, татар халкы белән башкорт халкы ул бер көтнең 2 канаты. Шуңа күрә бу зур өметләр бирә һәм без хактан да менә бу съездга кайтып керүебез, әле яңа делегатлар белән килгәннәр үзебез белән ныклап рухландык. Икенче яктан караганда хактан да без татар халкы буларак дөнья буенча сибелеп яшибез, әйтәбез инде Россия күләмендә 5 миллионда 300 мең кешебез тора дип, дөнья күләмендә инде 10 миллионнан әзрәк. Ләкин без һәр вакытта да үзебезгә шундый мөмкинлек табабыз, я үзебез мәркәзебез Казанда, я булмаса бүтән өлкәләргә, шәһәрләргә, идләргә барып очрашабыз. Һәм безнең президентыбыз Рөстәм Нурғалиұлы һәр вакытта әйтә, мин барган җирдә иң беренче үземнең эшемне татарлар, милләттәшләр белән очрашуны башлыйк дип. Шуңа күрә без һәр вакытта да аны буенча алып барабыз. Шул ук вакытта инде үзебезнең эш ягыннан, бөтен дөнья татар конгрессы ягыннан, дәүләт советы ягыннан, үзебезнең хөкүмәт ягыннан да күп кенә эшләр эшләнә, Татарстанда гына түгел, бөтен дөнья күләмендә. Менә инде шушы үткәргән чаралар арасында без ничектер инде көндәлек тормышта дип әйтәбез, инде менә татар авыл эшмәкәрләре җыелды, дин әһелләре җыелды, милли шура җыелды, булар җыелды дип әйтәләр. Бүген менә шундый рәхәт һәм без инде бөтен дөньяга авыз тутырып әйтәбез, без үзебезнең ханымнарны һәм туташларны Казанда кабул итәбез дип. Хактан да бу зур эш, тырышлык, рәхмәтлек һәм инде бүген әйтәбез, үзебезнең вакытны карап, алга да үзебезнең планнарны кору съезды.
Шуңа күрә без иң башта инде үзебезнең төбәкләрдә булган җитәкчеләргә, үзәкләргә әйттек, лаеклы ханымнарны, туташларны җибәрегез дип. Ләкин соннар әз булса да, мин беләм инде дә ничек безнең авырлыклар тугандыр, чөнки әле мин монда булганда да күпме генә миңа шалтыратулар булды. Җитми, бәләкәй генә өстәгез инде, быстын итек, менә төшеп кала бит инде дип. Мен әйтәм, без рәхәтләнеп аның өстендән тырышып эшләячәкбез. Ләкин бит инде барыбер ничек тә булса, затлыларны ничек тә булса, менә бер-беребезне ачуламыйчы иң-иңнәрен сөйләп китерик дип. Хактан да менә бу шундый затлы, матур зал. Мин инде аңлыйм, бер караганда регламентта бар, икенче караганда менә трибунада басып, карап, горурланып, хактан да бу торырлык. Үзебезнең менә сезнең аша тарихыбыз, бүгенге көнебез, икенче караганда үрнәк булып иртәгә караулар. Хактан да сез иң затлары, шуңа күрә затлылары, шуңа күрә без әйтәбез инде, эшнең дә зур мәгънәле һәм төпле булыр дип. Беренче караганда инде без бүген икенче көн җыелдык. Кичә бик кенә күпләр эшләнде, үрнәкләр күрсәтелде. Сез килгәннәр бер-берегез белән инде уртага салып, карый алдыгыз, сөйләшә алдыгыз. Үзебездә ничек була микән, нәрсәгә карарга микән дип. Бүген әле бу безнең бу пленар утырыш белән генә бетмәячәк, кичкә хәтле шундый очрашулар була. Һәм безнең инде төп мөнәсәбәт Аккалфак диендә ханымнар ягында инде менә хактан да бер-беребезгә дус булып, танышып, өлкәләр белән, шәһәрләр белән, илләр белән милләтне кулга тотыштырып алгалып бару. Менә безнең инде 24 сентябрьдә президентыбыз Бөтендөнья татар конгрессы янында шундый зур бурыч куйды, татар халкының үсеш стратегиясын кабул итәргә дип. Менә без үзебездә эшчән группа белән Татарстанда озак кына очрашулар үткәрдек. Шул вакытта Сахалин, Екатеринбург, Томск, Дондагы Ростов, Уфа, Пермь, Йошкар-Ола, Иваново, Ленинград өлкәсе. Шуңа күрә менә шуларда булып, без халкыбыз белән очраштык. Мин менә үзебезнең очрашкан вакытта минем саннар буенча 15 меңнән артык без үзебезнең актив белән һәм җитәкчеләр белән очрашып, хактан да алардан иң беренче теләкләрне үзебезне күрсәтеп, теге алардан да шушы теләкләрне кабул итү өчен шундый бурычлар куйдык. Менә сез дә инде кичә караган вакытта аны күрдегез, аңа хәтле очраштык та инде һәм без әйтәбез инде татар милләте дигәндә ничек кенә булмаса, гаилә дисәк тә, өлкә дисәк тә, шәһәр дисәк тә, ил дисәк тә, иң нигезе ул гаилә һәм безнең әниләр һәм әбиләр. Менә хактан да Тукайның әйтүе буенча милләтнең нигезе гаиләдә, гаиләнең нигезе хатын. Әгәр дә безнең хатын кызларыбыз затлы, аңлы, милләтле булса, ул вакытта безнең тәртипле гаилә дә була. Тәртипле булган гаиләдә ил дә көчле була. Шуңа күрә моны безнең Тукайыбыз шундый матур итеп әйткән, милләт ягыннан да төшәргә була һәм бер ханымнан да күтәрелергә була. Шуңа күрә менә бу бик дөрес әйтелгән сүз 100 елдан әйтелгән булса да, аның әле бүгенге көндәсе мәгънәсе шундый зур тирән. Һәм без инде үзебезнең эшләребез буенча бүгенге көндә һәр вакытта да күрсәтергә телибез татар гаиләсен, татар ханымнарын, аларның балаларын, зат гаиләләрне, безнең әниләрне, әбиләрне. Хактан да бу зур тырышлык, зур эш. Шуңа күрә менә безнең монда җыелган ханымнар арасында галимнәребез дә бар, эшмәкәрләребез дә бар, зур-зур гаилә тотучы гаилә башлары ханымнарыбыз да бар, төрле яклар белән. Шуңа күрә без менә үзебез бүген кичә, бүген Алла бирсә, тагын алга да һәр вакытта да аңлап, бер-беребезгә ярдәм итеп, бер-беребезгә үрнәк булып торырга кирәк. Без былтыр үзебезнең Казанда татар кызы бәйгесе үткәргән вакытта, аны инде безнең татар кызы Ижаудан килгән җиңеп алды һәм ел сентябрьдә булачак Ижауда. Без иң зур бурычларны итеп күрсәткән әйбер, менә шушы татар кызы бәйгесе аша үзебезнең рухыбызны, үзебезнең милләт мәркәзебез ягыннан караганда да әйтәбез инде ханымнарның, бу елы кызларыбызның күңелләрен, йөрәкләре аша күрсәтеп, милләтне саклау турында күрсәтәбез. Хактан да менә балалар бакчасыннан башлыйбыз, кызлар турында әйтәбезме? Хәзер менә Татарстанда Сабантуйлар китә, Сабантуй гүзәлләреме? Хактан да бу ички матурлык,
һәм без аны күрсәтә беләбез, аңлата беләбез, оештыра беләбез. Шуңа күрә менә минем төп сезгә үтенечем, хактан да сез һәр вакытта да инициатива булдыгыз. Һәр вакытта да бер командада эшләдегез. Шуңа күрә әле өйдә генә мотор, тәртипле һәм үрнәк булу гына бүгенге көндә җитми. Шуңа күрә милләт өчен тырышып без барыбыз да эшләргә тиешбез. Менә шул ук Тукай дигәндә нишләптер фикерләр ул теге Татарстан якта, бүтән якта булса да һәр вакытта да әйләнеп кайтабыз. Һәм халыктан да зур байлыклы булды. Кичә иртә белән әле без теге вакытны карамыйбыз. Уфача сәгать 8-дә булса, но безнең вакыт буенча иртәнге сәгать 6-да үзебезнең 8 метрлы һәйкәлебезне, Тукайыбызны үзебезнең Нур театр каршында ачып кую хактан да менә шушыннан эшләр башланды да, кайбер җирдә дә дәвам итәләр. Шуңа күрә biz үзебезне шундый шәхесләр өчен һәйкәлләр куярга тиешбез. Китаплар язарга тиешбез. Җырлар, фильмнар, бөтен нәрсәне күрсәтеп, хактан да менә шундый бөек шәхесләребез аша үзебезнең милләтебезне алга алып барыр өчен тырышып, бергәләшеп эшләргә тиешбез. Шуңа күрә мин иң беренче сезгә, хөрмәтле кунакларыбыз, делегатларыбыз, рәхмәтемнән башка иң беренче инде менә шулай тырышып, бергәләшеп, милләт өчен җанып эшләп яшәргә кирәк. Шуңа күрә ул вакытта без барачакбыз, ирләр һәр вакытта да ир-атлар сезнең кырда булачаклар. Biz инде теге алда барырга тырышсак та, аяк чалмыйбыз, сез күп вакытта бездән алданрак барасыз. Шуңа күрә без кайракта үзебез алып барабыз, кайракта ярып барабыз. Шуңа күрә былай да ярый. Шуңа күрә аның эшен генә уңышлы булсын, гаилә генә бәхетле булсын. Шуңа күрә баш ия беләбез, яки үзебезнең сүзне дә таләп итеп эшләтә беләбез. Шуңа күрә ярата беләбез. Бу иң мөһиме нәрсә. Шуңа күрә сезгә һәр берегезгә шәхсән иң беренче гаилә бәхете. Чөнки хатын-кыз ул бәхетле булырга тиеш. Хатын-кызның бәхете әти-әнисендә, туган нигезендә, аның тормыш иптәшендә, балаларында, оныклыгында, аның тарихында, аның милләтендә. Әгәр дә безнең хатын-кызларыбыз, хәләл җефетләребез, кызларыбыз, оныкчыкларыбыз, әбизләребез бәхетле була икән, без ирләр сездән дә зур бәхетле булырбыз, милләт озын гомерле һәм бәхетле булыр. Шуңа сезгә хатын-кыз бәхете телим, эшегездә зур уңышлар телим.